Сәлам, дуслар, ничек хәлләрегез? Мин бүген әти-әнинең йортында кайттым кунакка. Карагыз анда әтинең өстәлендә нидер җырның сүзләре, давление үлчи торган аппарат. Әти монда үзенең грамоталарын перебирать итеп утырган акчасы карагыз әле. За вклад в подготовку проведения Всемирной летней универсиады. Аларның шкафын карыйм да, менә үземнең квартирада тортмыйм, ә монда алып кайтып куйдым. Горурланып торсыннар әле, карагыз монда. Вот. Әти бик каты аягын авырттырды. Э, Хәмидә минем энекәш больницага алып китте аны. Тиздән чәй эчәбез. Сезгә бер әйбер күрсәтим әле. Чөнки э, ул Сандык безнең әни укуда үзе күрсәткән булыр иде. Ул сандык минем минем әбинең истәлеге инде. Хәзер күрсәтәм. Әбиебез мәрхүм инде 87 яшендә мәрхүм булды. Әле дә хәтердә, мин бала гына 90 еллар шушыннан ала идек конфетлар. Шулай яшергән була иде. Конфетлар ала иде дә, җимешләр ала иде дә, безгә бирә иде. Сандыкны ачкач, ничектер бер зур хазинә кебек тоела иде безгә. Карагыз анда велосипед бу җәй көне әни шул велосипед белән эшкә йөри. Хәерле матур кичләр. Деревня сила. Монда эләгергә, дуслар, бу отдел Б. РКБ. Авылга кайткан идем, ял итәргә. Әти Эштә төшәргә ярамый, дуслар. Әйберләр алып килдем. Төнге сәгать 12. Хәзер әтине вот ниндидер кечкенә генә операция диделәр инде. Ладно, сау исән булсын. Калганы эшләнер әле. Ә? Ә? Якуб абыйдан микән? Якуб абый. Я, детскийлар икән. Детскийлар. Ертылып да. Чәйне. Ужас. Ә? Юк. Җырлыйсы киләме? Юк.